Hürmetli редакция, bugün bizning için yaşау үлгісі, тұрмышыбызның маяғы болған ғазиз кішібіз, сүйеклі әтиебіз, қарт әтиебіз, Венер Фагил улы Бикташевның бик матур, күркәм юбилейі, 50 яшы дип башлана киләсе котлау хаты. Әтиебез турында матур сүзләр генә язарга мөмкин. Бик тә изгелекле, көчле рухлы, ярдәмчел, тырыш һәм уңган кеше ул. Безнең әтиебез 1969 елның 9 октябрында дөньяга аваз сала. Иске Күктау урта белем бирү мәктәбен тәмамлап, армия сафларында хезмәт итеп кайта. Яшьлегендә әниебез Рифа Мирхәт кызы белән танышып, гаилә коралар. Безгә 3 балаларны гомер биреп, барыбызга да яхшы тәрбия биреп үстерделәр. Әтиебез гаиләсендә үрнәкле гаилә башлыгы булса, эшендә алыштыргысыз, хөрмәтле хезмәткәр ул. Кадерлебез бик озак еллар туган хуҗалыгында, Урожай колхозында намуслы, фидакар хезмәтен сала. Кадерлебез бик игелекле, итәгатьле, ярдәмчел кеше. Кем генә ярдәм сораса да, бер кемнең дә мөрәҗәгатен кире какмый. Иң кадерле якын кешебез. Юбилең белән сине ихлас котлыйбыз. Һәр вакыт шулай яшь, тормыш яратучан, шат күңелле булып, озын-озак яшә. Без синең белән горурланабыз, үрнәк алабыз. Авыр минутларда син һәр вакыт ярдәмеңнән ташламасыңны белеп яшибез. Син безнең уңышларга куанып гомер итәсең. Ныклы сәламәтлек, озын гомер, ак бәхетләр белән мул тормышта яшәргә дә яшәргә язсын. Язмышыңа бер дә зарланмыйсың, авырлыкка башың имисең, барыбызга да терәк, үрнәк булып, изге күңел белән яшисең. Туган көнең белән котлап сине мең рәхмәт сүзе әйтәбез. Кайгы хәсрәт күрмә, әниебез белән бергә озак яшәүегезне телибез. Йөрәгеңнең киңлегенә сыйганбыз барыбызда. Без бәхетле синдәй кеше булганга яныбызда. Ярдәм киңәш кирәк чакта бар синең төпле сүзең. Күрше-тирә дус туганга елмаеп тора йөзең. Нык кеше син борчуда да сынмыйсың, сыгылмыйсың, язмыш сынаган чакларда абынып егылмыйсың. Биргәнеңә шөкер итеп яшисең риза булып, килсен алдагы елларың шатлык, бәхеткә тулып. Син бар чакта безгә рәхәт, балкып тора өй эче, тормышны сөеп яшәргә сүнмәсен әткәй көчең. Бүген синең 50 яшең, ә син һаман яшь әле, кирәк булып, терәк булып, 100гә кадәр яшәле. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Рифа, балаларың Денис, Идрис, Мәрьям, киленең Гөлчәчәк, оныкларың Азалия, Альбина, Рамазан. Хөрмәтле юбилярыбыз Венер Фагил улы, без дә җылы теләкле хат юлларына кушылып, сезне алтын көз мизгеле алып килгән алтын юбилейгыз белән тәбриклибез. Гаиләгез, якыннарыгыз өчен һәрчак шулай кирәкле, кадерле кеше булып, озын-озак еллар бәхет нурларына кыйнып, мул тормышта яшәргә насыйп булсын. Яраткан җырчыгыз Әлфинә Әсхәмова башкаруында җыр сезнең бәйрәмгә тагы да ямь өстәсен. Я вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма,
Сикәлтәсез булмаганdır Үткән юлларың Үзең әйбәт булгач менә Бик күпе дусларың Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз Чын күңелдән котлыйбыз Үтә гомер кыскара дип моңайма Мәңге яшь бул картайма Бүгенгедәй гел елмайсын Нурлы йөзләрең Бәхетләр сирпеп карасын Һәр чак күзләрең Туган көннәр кабатлансын Тагын да теләкләрне кабул итеп Ал сине барысында Туган көндә зурлыйбыз Чын күңелдән котлыйбыз Үтә гомер кыскара дип моңайма Мәңге яшь бул картайма Туган көндә зурлыйбыз Чын күңелдән котлыйбыз Үтә гомер кыскара дип моңайма Мәңге яшь бул картайма Үтә гомер кыскара дип моңайма Мәңге яшь бул картайма Мәңге яшь